Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез көн темасы тапшыруын карыйсыз, студияда Гөлназ Кашаева. Татар сүзе республика күләм бәйгесе узды. Бу бәйгенең җиңүчесе Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры артисты Тамчыгөл Салахова. Ул бүген безнең студия кунагы. Сәлам, Тамчыгөл. Исәнмесез, хәерле көн. Син дисәм, каршы түгелме? Юк, әлбәттә. Иң беренчедән сине котлыйбыз җиңү белән. Рәхмәт, бик зур. Бу җиңү синең өчен нәрсә? Мондый дәрәҗәле конкурсларда катнашың беренчеме? Бәйгеләрдә катнашуым беренче генә тапкыр түгел, әлбәттә, ләкин мондый республика күләм зур татар сүз дигән бәйгедә әле беренче тапкыр катнаштым. Әлбәттә, инде бу җиңү минем өчен зур шатлык, бәхет елмайды дип әйтергә кирәк. Син бит театр артисты, ул синең өчен җиңел булдымы? Бер генә бәйгедә дулкынлануларсыз үтмәй. Һәрбер җиңү астында әлбәттә зур хезмәт ята. Син театрда күптәнме? Үзең турында да әзрәк сөйләп кит, һәм Түбән Камага кайдан килдең? Мин үзем тумышым белән Мамадыш районы Иске Шәби авылы кызы. Алабуга мәдәният һәм сәнгать коллеҗендә актер осталыгы бүлеген тәмамлап, Түбән Кама театрына эшкә килеп урнаштым. Икенче елымны эшлим театрда. Безнең театрыбыз яңа бинада бит инде, әйме, коллективы тупланган. Менә сине ничек кабул иттеләр безнең театрда, безнең коллектив? Һәм репетициялар узамы? Нинди әсәр өстендә эшлисез? Дөресен әйткәндә, безнең театрыбызның коллективы бик зур бер тату гаилә булып яшиләр. Һәм алар мине дә бик җылы кабул иттеләр. Аннан соң миңа бик җиңел булды килеп керергә, чөнки без көллияттән 4 кеше бергә килеп урнаштык театрга. Һәм инде янымда дус ишләрем булгач, миңа тагын да рәхәтрәк булды. Инде коллективка караганда алар безне үзләренең гаиләләренә бик җылы иттереп кабул итеп алдылар. Һәм бүгенге көндә дә бик дус тату булып эшлибез. Әсәргә килгәндә, без менә әле күптән түгел генә безнең театрда премьера булып узды. Мостай Кәримнең Озын Зак балачак әсәрен сәхнәләштердек. Бик күркәм, бик матур спектакль килеп чыкты. Менә әлегә шушы премьералар бара безнең театрда. Тамчыгөл, ничек сиңа безнең шәһәребез? Яраткан урыннары бармы? Гомумән безнең шәһәрдә төпләнергә уйлыйсыңмы? Әйе, Түбән Кама шәһәре бик гүзәл, матур, үз шәһәр дип әйтергә кирәк. Мин кечкенә чакта да монда килгәнем бар иде инде. Һәм ул менә шундый күңелгә кереп калган, бик яраттым мин ул шәһәрне. Матур урыннары да бар, күңелгә рәхәт урыннары да бар. Һәм мин уйлыйм, төпләнеп калырмын дип. Алла бирсә. Татар сүзе конкурсына кайтканда, катнашучылар көчле идеме һәм бөтен республикадан килделәрме? Әйе, республика күләм бәйге булгач, инде барлык Татарстан районнарыннан катнашучылар үзләренең эшләрен җибәргәннәр. 3955 кеше үзләренең видеоларын җибәргәннәр. Менә жюрилар нинди олы хезмәт куйган дип әйтәсем килә инде. Шуның кадәр кеше арасыннан сайлап алырга, бу күз алдына да китереп булмый инде моны. Катнашучыларга килгәндә, алар һәрберсе дә лаек, һәрберсе сәләтле кешеләр. Жюри әгъзалары шун хәтле дәрәҗәле шәхесләр: Ойдар Файзрахманов, Фуат Галимуллин, Данил Салиховлар, Искәндәр Гыйләҗев. Алар турында татар телен саклаучылар дип әйтсәң дә дөрес булыр, шулай бит. Дулкынландыңмы? Ничек дулкынлануны җиңдең? Әлбәттә, бик каты дулкынландыра. Ул шәхесләр бит инде, алар безнең милләтебезнең шәхесләре. Аларны бит без телевизордан гына күреп беләбез, ишетеп кенә беләбез. Аларны тормышта күрү, алар белән менә сезнең белән сөйләшкән кебек күзгә күз карап, исәнмесез дию генә дә үзе зур бәхет инде ул минем өчен. Менә мин бик тә шатмын аларны күрә алуыма. Конкурста җиңүче булырга Тамчыгөл сиңа нинди сыйфатлар ярдәм итте? Беләсезме,
Татар сүзе конкурсы ул бит нәфис сүз осталыгы конкурсы дип әйтергә кирәк. Анда шигърият, проза һәм мәсәл номинациялары булды. Ә мин үзем шигърият номинациясында катнаштым. Һәм әйтергә кирәк. Шигъриятны чын күңелдән яратырга кирәк. Шул очракта гына син аны күңелең аша үткәреп, йөрәгеңнән чыгарып сөйли аласың. Менә шул вакытта шигырь дөрес тә сөйләнә, ихлас та сөйләнә. Менә шушы иң мөһим момент дип уйлыйм мин. Конкурс әсәрен кем сайлады? Үзең сайладыңмы? Әйе, әсәрне үзем сайладым. Әнгам Әтнәбаевның «Газаплы сорау» дигән шигырен сөйләдем. Бик көчле, бик мәгънәле шигырь. Тамшыгөл, безнең тамашачыларга да бүләк буларак башкарып китәсеңме? Әлбәттә. Рәхим. Күп гасырлы бөек тарихында күп сыналды татар баласы. Сугыш елларында әсирлектә, төрмәләрдә фашист палачы башын кискәндә дә үзебезчә җырлап үлде татар уллары. Җырлап үлгән татар улларының бүген яшәп яткан уллары. Телегезне кемнәр алыштырды? Җырыгызны кемнәр урлады? Көчләп чукындырган заманда да чукынмаган иде телебез. Хәзер нинди шайтан кытыртасың? Теләп чукынабыз үзебез. Күкрәк сөтедәй саф ана телен алыштырдык мама теленә. Ни урысча, ни татарча белмәс имгәтелгән буын тилерә. Алар белми телнең матурлыгын, алар белми милләт кадерен. Алар белми мирас, варислыкны, ата-бабаларның каберен. Һәм алардан калган васыятны укый белми бахыр балалар. Милләтеннән язган чин наданнар һәм сукырлар. Кая баралар? Әфәрин, Тамшыгөл. Рәхмәт. Шуны хәтле, шуннан да мәгънәле, иштәлекле шигырь, бик зур рәхмәт. Инде конкурс атмосферасы гомумән ничек булды? Сәхнә артындагы кәефләр, берәрсе белән таныша алдыңмы анда? Конкурсның атмосферасына килгәндә ул бик җылы, шундый үз атмосфера иде. Әлбәттә, һәрбер катнашучы белән без дустана мөнәсәбәттә булдык, дуслашып беттек дисәк тә була. Без бер-беребезгә ярдәмләшеп, анда чәчләр ясаганда менә булай ничек матур була, матурмы дип бер-беребезгә киңәшләр биришеп, күлмәкләр сайлашып, менә шундый дуслар кебек аралаштык. Шундый атмосфера бик рәхәт булды. Һәм инде тагын әйтеп үтәсем килә, гала концерт вакытында чыгыш ясаганда бик каты дулкынланып, сәхнә кырыенда басып торганда, ул Айдар абый Фәйзрахмановның ничек канатландырып җибәрүе, менә бик җылы сүзләр әйтү, шундый шәхестән ишетү, ул инде үзе зур бәхет, күңелгә шундый рәхәт булып китте. Конкурс узды, әйме? Алга таба нинди планнарың? Конкурс узды, бик яхшы эмоциялар калдырды. Әлбәттә, бу әле минем иҗат юлымның башыгына. Киләчәккә планнар зурдан иҗат итәргә, алга таба да туктап калмаска шушында. Бу бәйге нинди хисләр һәм тәэсирләр калдырды күңелеңдә? Һәрбер бәйгедән дә күңелдән ниндидер бер хисләр кала, ниндидер үзеңә опыт аласың, тәҗрибә туплыйсың дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, бу бәйгедән дә бик җылы хисләр, зур тәҗрибә һәм бар тик шатлык, сөйнечләр генә минем күңелемдә калды. Татар сүзе конкурсы ул бит инде безнең татар телен, әдәбиятын популярлаштыру максатында оештырылды, шулай бит. Син ничек уйлыйсың, Тамшыгөл? Мондый конкурслар кирәкме ул?
Әлбәттә, бик кирәк. Бүгенге көндә безнең татар телебезне саклар өчен мондый конкурслар үткәрелү бик мөһим. Менә шушындый бәйгеләр булганда безнең татар телебез яши дип ныклап әйтергә була дип уйлыйм мин. Моннан тыш, бу ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Инде безнең шәһәребез өчен дә юбилей елы. Шулай бит. Менә 55 ел элек, уйлап кара әле Тамчыгөл. Шундый син шикелле яшь белгечләр килеп, шушы җиргә нинди матур шәһәр төзеделәр. Һәм син дә менә хәзер безнең шәһәрдә алай берсе тупланып каласың. Яшь белгеч буларак, нинди теләкләр безнең шәһәрдәшләребезгә теләр идең? Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр дигән татар халык мәкале бар. Һәм минем дә әйтәсем килә. Без зур тату бер милләт, татар милләте. Туган телебезне кадерләп, бер-беребезне кадерләп, дус, тату булып, бәхетле яшәргә язсын һәммәбезгә дә. Рәхмәт. Сиңа алга таба иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур чакыруыгыз өчен. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм. Бүген безнең студия кунагы булды Татар сүзе республика күләм бәйгесенең җиңүчесе, Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма артисты Тамчыгөл Сәләхова. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.